Исәнме, достым? Түрлі карандашларны очларга, альбомны алырга һәм синең бүлмәңне бизәп торачак рәсем ясарга вакыт җитте. Без бүген Сабан туена барачакбыз. Моның өчен ат ясап, аны бизәячәкбез. Кара фломастерны алды, колаклар, маңгай чәчләрен һәм бизәлгән ат ял яса. Әфәрин. Сабан туе нәрсә ул? Ул игенчеләр бәйрәме. Республикабыз халкы басуларда чәчү эшләрен тәмамлаганнан соң Сабан туе вакыты җитә. Берничә сызык сызабыз да дирбия һәм борын тишекләре ясалган ат башы килеп чыга. Бу атка ничек атланырбыз соң без? Эй, ияр ясарга кирәк икән бит. Бизәү өчен тагын берничә чәчәк истибез. Шәп, яре булды. Аяклары кайда соң? Минем арттан кабатла. Берничә сызык сызабыз да артка аяклар да барлыкка килә. Тояклар һәм хәтта матур бантик бәйләнгән койрыкта. Сабан туенда җырлыйлар, бийләр һәм кояшлы матур көнгә шатланалар. Тагын бу бәйрәмне чып-чын олимпия уеннары белән чагыштырып була. Чөнки анда кунаклар көчтә, тизлектә, чыдамлыкта ярышалар һәм хәтта ат ярышлары оештыралар. Атыбыз шул кадәр матур итеп бизәлгән, ул беренче урынга чыгар дип ышанам. Ат чабышында җиңелүчеләр булмый. Чөнки беренче булып килүчеләрнең генә түгел, соңгы килүче атын да бүләклиләр. Аны өмет аты дип атыйлар. Аның муенына чигүле яулыклар һәм сөлгеләр бәйлиләр. Иң мөһиме, бу ат мәйданга килеп җиткән. Без инде күзләрне ясадык, ә хәзрәгә кояшны һәм тояклар астына чирәм һәм чәчәк тә ясыйк. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Кызгылт күрән карандаш белән атның гәүдәсен буйык. Рәсем ясаубызны дәвам итәбез. Карале, без ничек тиз ясыйбыз. Колаклар белән ат башына, гәүдәсенә һәм аякларына да игътибар итәргә кирәк. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Сабан туе минем яраткан бәйрәмем. Аннан соң кызгылт сары карандашны алды, аның төсен тагын да яктыртып җибәр. Онытма, Сабан туе көтеп алынган җәйге бәйрәм. Шуңа күрә үзеңне генә түгел, атны да бизәргә кирәк. Моның өчен төрле ефект тасмалар, кыңгыраулар алалар. Атларны бизәлгән арбаларга җигәләр. Арбаларга кыр батырлары тезелеп утыра. Гармуннарда уйнап, җырлар җырлап күңел ачалар. Иярнең бер өлешен һәм кыңгырауны сары төс белән, ә колакларны алсу төскә буйыбыз. Кызыл карандаш белән иярне һәм тасманы буяп куябыз. Минем тасмаларым төрле төстә булачак, ә син үзең теләгәнчә буя. Хәтта атлар да Сабан туе якынлашканын сизенә, куана, чабышка чыгарга хыяллана башлый икән. Синең атларның ничек сөйләшкәнен ишеткәнең бармы? Бу кешнәү дип атала. Чирәм яшел төскә, барлык бизәкләр дә төрле төсләргә буялды. Ә син нинди төсне яратасың? Мин яшел һәм кызгылт сарыны, әле тагын сарын да яратам. Атны буяганда мин бу төсләрнең барысын да кулландым. Сабан туе менә шундый күңелле һәм матур узачак. Ачык кызгылт сары төс белән атның бурнын һәм берничә чәчәкне буйыбыз. Койрык белән маңгай чәчләрен зәңгәргә. Ни өченме? Чөнки без рәссамнар, димәк, рәсемне дә үзебез теләгәнчә ясый алабыз. Шәп бит. Койрык чын булып күренсен өчен өстән кара һәм кызгылт күрән карандашлар белән буяп алам. Минем кебек эшлә. Бик матур. Маңгай чәче белән ялы турында да онытма. Бигрәк ачык төсләр. Абау, без чәчәк белән кояшны буярга онытканбыз бит. Ялгышыбызны, дуслар, тизрәк төзәтик. Ура! Атыбыз Сабан туена әзер. Ә мин сине, дустым, киләсе мастер-класска көтеп калам. Хуш-хуш.